Филармония менің бүгінгісі күні туған йортым шекелі. Мен мұнда ұзақына келмей тұрсам, өзімні бүтінәй көңілсіз етіп хис етем. Қазір филармония матурланды. Сүлейман Сұлтан двореціне келіп кірген шекелі. Шул қатлы матурлады. Енді біздің яш директорыбыз Қадим Назарович филармонияны келіп кірулері рахат. Мен енді бұл филармонияға 76 жылына келген кіші келгеш та енді Эмиль ағай Жалалетдинов группасында эшләдем. Ғабдулла абай Рахимкулов группасында эшләргә туры келді. Бик күп гастрольләрдә булдым. Илебез буенча бигрәк тә минем истә калганы Кавказда без урыс-татар программасы белән бик зур гастрольләребез үтте. Инде менә бүгенге көнне Чечен Республикасында да булдык, анда 4 концерт куйдык без. Нальчик, бүтін нинди шәһәрләр бар, һәммәсендә дә булып чыктык. Майкоптан алып, Калмыкияның башкаласы Светлоградта безнең гастрольләребез узды. Аннан соң инде миңа насип булды Худайның рәхмәте Илһам абый группасында эшләү. Ул инде минем өчен җырчы буларак зур йогынты ясады, аның җырларын тыңлап, татар җырының нәрсә икәнен, композиторларның җыры нәрсә икәнен, татар җырларының тарихын беренче танышу бүтән җырлар белән дә. Ул миңа бик зур мәктәп булды, школа. Нур Мөхәммәтов белән эшләүдә шулай ук урыс программасы белән чын-чынлап чыгу минем өчен ул зур бер йогынты ясады минем иҗатыма. Ғабдулла абай Рахимкулов искиткеч матур җырчы, аны Каруза дип йөртәләр иде. Аның белән без Урта Азия шәһәрләрендә, Үзбәкстанда, Каракалпакта, Кыргызстанда, Таҗикстан, Төркмәнстан, менә шушындый республикаларның бүтән шәһәрләрендә гастрольләрдә булып чыктык. 3 айда 10 көн йөрдек беренче гастрольләр. Мен аларга бүгенге көнне бик рәхмәтлемен. Инде 83 елны үземнең коллективым белән, үземнең группам белән бүтән илләр буйлап йөрергә туры килде. Эшләгән вакытта, авыр вакытларда булды. Табигый хәл, арслар арасында зракөнләшү бар бит инде. Андый чараларны да узарга туры килде. Әмма ләкин мин бүгенге көнне бик рәхмәтлемен. Әле аның исеме ничек? Ғабдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясында эшли дигән сүз ул бик зур дәрәҗә. Ә мин анда гомеремне үткәрдем. Гомер буе бер филармониядә эшләдем мин. Стеналар арасына килеп кергәч, мин үземне өйгә кебек хис итәм. Бүгенге көнне атмосфера бигрәк иде. Матур итеп каршы алалар, Хәмдән апа дип. Бөтенесе дә мөлаем, яхшы атмосфера. Концертларга һәр даим чакырып торалар. Инде безнең яшьтә бара. Шуңа күрә шулай яхшы итеп мөгамәлә итүләре безгә шушындый хәл булуы безне сөендерә. Мин филармониягә килергә бик яратам. Хәзер бигрәк тә татар концертларына гына түгел, чит илләрдән дә концертлар килә. Аннан соң классик әйберләр җырчыларны да чакыралар. Мин килеп һәр даим филармониягә килеп шуларны карап та йөрим, концертларга да катнашам. Бүгенге көнне шушы яшемдә мин туган йортыма килгән шикелле киләм филармониягә. Яратам мин филармониягә килергә.